Роберт Миннулин. Өлкәннәр. Бу өлкәннәр ни өчендер гел киресен эшлиләр? Мин үзем чәй эчмим, алар кысты-кысты эш диләр. Урамга чыга башласам, ныгытып киен диләр. Үзләре ни өчендер ныгытып киенмиләр? Йоклыйсы килмәгән чакта бар инде, йокла диләр. Йоклаганда тор инде, тор. Уйнама юкка диләр. Уйнаганда китап укы, уйнап утырма диләр. Укыса башын артыр, бик күп укыма диләр. Әгәр өйдә утырсам, бар, урамда йөр диләр. Урамга чыгып китсәм, бик күп йөрмә, кер диләр. Эшсез йөрсәң дә ярамый, бераз ярдәм ит диләр. Әгәр ярдәм итәм дисәм, борчып йөрмә, кит диләр. Тотынсам вакыты ягышкә, алар бирерсен. Аңламасын бу өлкәннәр, эшлиләр гел киресен.